Ольга чечеклер үстерү белән берничә ел элек шөгыльләнә башлый. Алдан чиркәү янындагы буш урыннардан гөл бакча итү максатына тотынган. Туфракка орлык утыртканда чәчәкләр сыңырага та башлый. Егоровлар җаен тапканнар. Сергей иде агачтан матур итеп стеллаж ясап куйган. Ольга алдан орлыктан һәм чыбыкчадан чәчәк үсентеләрен тартмаларда шунда үстерә. Изначально 4000. Алдан 4000 төп петуни утырттым, оннан соң бархатцылар, оннан соң помидор утырттым. Конвейер кебек бара, берсен утырттым, икенчесе үсә тора. Аларын теплицага күчерәм, кайберләрен чәчәм. Апрельгә кадәр утырту эшләре бара. Первоначальная цель все равно. Иң төп максат гыйбадәтханә тирәсен яшелләндерү. Чиркәүгә килүчеләр аның тирәсендәге матурлыкны күрсеннәр. Ольганың шөгылен тормыш иптәше Сергей да хуплый, ул бакчада үз куллары белән теплица ясаган. Үсентеләрне туфракка утыртканча шунда күчерәләр. Хочется озеленить. Яшелләндерәсе килә. Ландшафт дизайны белән хәзер шәһәрдә генә түгел, авылларда да шөгыльләнәләр. Әлегә 1 еллык үсентеләрне утыртабыз. Алар төрле төсләргә бай, бик матур. Алга таба күп еллык чәчәкләрне утырта башлаячакбыз. Әлбәттә инде 1 еллыкларында. 1 апрельдә Ольга үз мәшгуль булып теркәлгән. Хәзер яраткан шөгылен үзе өчен файдалы итә ала ул. Иркенә курыкмыйча үсентеләрне сата алам, базарга чыгарга мөмкин булачак. Развиваться уже надо. Егоровлар гаиләсе Биләр озеро авылына Яшел Үзән районыннан күченеп килгән. Сергей Дин әхәле чиркәүдә атакай, Ольга балалар тәрбияли. Егоровлар 2 бала үстерәләр, яңа йорт төзиләр. Җирлектә алар гаиләсе кебек үзен-үзе эшли итүчеләр шактый. Алар инде төрле эшләрдә хезмәт күрсәтәләр. Үз машиналары белән йөк күчерүдә, утын хәзерләүдә хезмәт күрсәтәләр. Һәм инде безнең киләчәктә дә теләк белдерүчеләребез бар әле. Авыл уртасындагы бу чиркәүгә 150 ел. Ольга тырышлыгы белән аның тирә-ягы елның-елы чәчәкләргә күмелә. Хәзер чәчәк үстерүче ландшафт дизайны белән шөгыльләнергә тели. Быел Биләр озеро авыл җирлеге республикада иң төзек авыл җирлеге бәйгесендә җиңүче булды. Аның грант акчасына авыл уртасындагы паркны төзекләндерергә ниятлиләр. Нәкъ менә Егоровлар кебек салада яшәүче эшчән гаиләләрнең тырышлыгы нәтиҗәсе бу.